Қазандағы туғандарым чирләде. Сіңілкәшләрім, кияу, улы чирләде. Фәния Шихапова вакцина ясатыргамы, юкмы дип озак уйлаган мәкерле шир белән якыннары да авыргач аны кадатырга була. Қазанда әйткәннәре читавитка булгач, ясамаска дип шикәр шире булгач. Ну, кешеләр хайран китәләр. Безне ташлап шуңа күрә курыктым, килдем. Химиклар проспектында урнашкан мобиль пунктта чират урамга кадәр сузылган 2-3 сәгать көтүчеләр дә бар. Курыкмын мен. Ходай биргән нәрсә, шуны күрәм. 2 уколны да алдым. Теге елның октябрь айында ошый алмадым. Шулай чирләдем. Коронавирустан прививка ясатучылар өчен тудырылган шартларны карарга дип икенче хастаханәгә Түбән Кама башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын башкаручы Рамил Мулин килде. Аның әйтүенчә, якын арада өстәмә пунктлар булдырылачак. Сейчас у нас новые ординаторы едут с Казани. Казаннан яңа ординаторлар кайта. Шулай ук ярдәмгә волонтерлар да киләчәк. Барысы да җайга салынганны 2 көн тирәсе көтеп торырга туры киләчәк. Хәзер без табиблар белән килеп туган проблемаларны шишу өстендә эшлибез. Табиблар көчәйтелгән режимда эшли 11 октябрьдә кертелгән чикләүләргә кадәр алар көнне 180 кешегә прививка ясаган булса, бүген 400 кешегә хезмәт күрсәтәләр. Вакцина алырга теләүчеләргә табиблар Татарстанның дәүләт порталы аша алдан язылырга яки мобиль пунктларга мөрәҗәгать итәргә киңәш итә. Альбина Вәлиева, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы.